Быйыл Совет гаскәрләренең Афганистаннан чыгарылуына 35 ел булды. 10 елга сузылган сугышта районыбыздан 28 егет катнаша. 6 егет халак була. Исән-сау кайтканнарның да күбесе вафат. Бүгенге көндә җирлегебездә 48 Афган сугышы ветераны яши. Яш егетләр менә 20-19 яшьлекләр, 18 яшьлекләр кирип китте сугыш кырларына. Сугыш кырларында жатып калды. Бу иң беренче бик ватан сугышыннан соң бик чын сугыш булды егетләргә. Ömür öte, Afgan жерінде біздің көп егетлеріміз қалды. Yatıp, олардың істелеген әміне олар. Біздің жиылу, еске алу оларны, бұл біздің бек нық зор традиция деп айтып қалдық. Бүгінгі күнде енді біз 35 жыл өтсе де яшілігімізге қайтабыз. Уша интернационал борышларымызны өтеп, біз енді анда қарби борышымызны өтедік. Biz anda hizmet etkende ilimiz için ilimizden soldat buruşumuzunu ötep, isen-emin toğanaklarımızga aylanıp kayttık. Тантанада катнашучылар сугышта башын салган райондашларыбызны 1 минутлык тынлык белән искә алдылар. Тантаналы чарага Афган сугышында батырларча халак булган райондашыбыз Илмир Шәйхелмардановның әнисе, Бүләк авылында гомер итүче Фәнди апа да катнашты. Türkmenistan'da Şüpkede bulduk, Tilcan degen şehirde. Onda indi mekanik valitiler ezerlileri. Şüpke. Bilip girdik, hat yazganıyım bu abiga. Yine bu abiyde kabulda hizmette 79-81. Ol indi mina yazdı hat, bir günü kaç kurukma, bir armiyadan Simiyadan bir kişi hizmet etse ikinci kişini almaylar degeni нәрсе şeysin. Aldılar indi, мен исән-имин кайттык. Исән кайткан афганчылар безнең арада яши, матур хезмәт куеп балалар үстерәләр. Тик Афган сугышын бүген дә төшләрендә күреп уянучылар бар. Чара ахырында интернациональ бурычларын үтәгәндә Афган җирендә халак булган якташларыбызның барельефлары урнаштырылган истәлек диварларына чәчәкләр салынды. Тантаналы чарадан соң бер төркем афганчылар авыллардагы сугышчан дусларының каберләренә зират кылды. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөсем телевидениесе.